шоуның тамашачылары. Біздің енді Туған тел телеканалының яңа концертлар башлануына бағышланған мега мощный тамашасының икенче бөлігі шулай башланып кетті. Һәм мен дә сезгә рәхәтләнеп, репортажның икенче бөлеген түкмешәшми бүләк итеп, кабул итеп алыгыз мондағы мега супер энергетиканы дуслар. Hürmetli тамашачылар, Зәйнетдиннең үзе һәм аның янәшәсендә матур шибәр биючеләре генә басып торырга күнеккән бит инде без әйме. Бүген карагыз әле, бүген бит инде үзенең тормыш иптәше Регина белән. Әйтегез әле, без гаилә тормышының барлык уңайлыкларын сораштырып китик әле. Әйтегез, менә һәр берегез әйме, аерым-аерым гаиләле тормышның 3 плюсын, уңгай ягын шутлап китегез әле, Регина, сезнең өчен. Минең өчен Загир шул тиклем көчле яраткан кеше өйгә кайтка килә, ашарга бешергә килә, аны куандырырга килә. Мин үземдә бик бәхетле тоям гаилә кургас. Шуга бөтәһенә кәңәш итәм. Гаилә булыгыз. Бәхетле булыгыз. Гаилә тормышының үз плюсы. Беренчедән, минне илһамдырусы кеше бар. Сөнки сәнгать кешеһенә һәр вакыт илһамлы булыр кирәк. Йырдар язарсың, төрле көйләр язарсың. Һәм икенчедән һәр вакыт ашарга бешкән. Һәм өченчедән гастрольләрдән тизрәк өйгә кайткы килә. Чөнки яраткан кешең сине көтеп тора шулай бит. Регина, Зәйнетдин бит инде шундый җитте сәйме. Әллә нәрсәләр матур итеп эшли бит инде сәхнәләребездә. Виртуоз музыкант, биюче. Ул өйдә ничегрәк, ул ниндирәк холыклы ул, гаиләдә, өйдә? Ул бик тыныс кеше. Беренче вакыттарда аның менән йөри башлаган сактарда мин аптырай торганым, һин авырып киттеңме әллә дип. Ничәп андый тыныс ул? Сәхнәлә һин шул тиклем ут, энергичный кеше, тормышта шундый. Но алай булса, ул бик шәп, мин уйлыйм. Чөнки гаиләләр сәхнәлә баланс булырга тиеш. Мин килешәм, ул сәхнәдә дә шундый җитезлеге тагы өйдә дә булса, ул үзе дә арар яйма, аның янәшәсенә кешегә дә авыр булыр. Без сезгә матур иҗади уңышлар телибез. Менә бүген сез беренче җырыгызны тамашачыларга бүләк иттегез. Киләчәктә бармы тагын шулай уртак җырлар, иҗат җимешләре бүләк итәргә тамашачыларга? Әлегә уйламаганбыз әле. Ләкин карарбыз, булыр дип уйлыйм. Амин. Эҙҙең һөйөү эҙҙәре теймәҫ микән күҙҙәрем. Һалҡын төндәр йәнемде йылытап ҡараңғыла, миңә юл күрһәтә һөйәм тигән һүҙҙәрең, һөйәм тигән һүҙҙәрең, һөйәм тигән һүҙҙәрең. Туған тел чемпион! Хөрмәтле дуслар, сиритепне тапшырыш ва сәхнә артында эксклюзив кадрларын сезгә бүләк итәргә ярата бит. Инде карагыз әле менә безнең яраткан Данир Сабиров, яраткан, сагынып көткән Гүзәл Уразова, Казан кунаклары, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Туган тел, кадерле тамашачылар, кадерле уфалылар, Башкортстаннар, кем безне карый, барысын да сагынып килдек. Сез менә гомумән тормышта иҗади дуслар итеп үзегезне саныйсызмы? Аллаға шөкер, Гүзәл белән аралашабыз. Бүген әле мин самолет белән килдем дә, кирәк иде Шаллыга. Менә Гүзәл белән Илдарга мөрәҗәгать иттем, алар мине Шаллыга кадәр кайтаралар. Үзебез белән алып кайтып китәбез Данирны. Менә шулай итеп мин бүген аларның үги балалары ролында. Данир инде һәр вакыт үзенең эксклюзив җавапларын әзерләп кенә тора. Ярый, сезнең кәефләрегез яхшы, без сезнең чыгышыгызга әле озатып калабыз. Чыгышыгыздан соң тамашачылар белән аралашуны дәвам итәчәкбез. Рәхмәт, аралашырбыз, Алла бирсә. Сөйлисә әйберләр күп.
Данир Сабиров янашасына якынрак килеп, шундый сораулар бирәс килә. Данир, үз-үстегез өстендә ничек иттереп эшләгәнегезне Instagram шелтәләре ашада күреп торабыз. Әйме чәчләрегезне куертыр өчен процедураларга йөрисез, битегезнең яшь матур булуы өстендә дә эшлисез. Гәүдәгез, бер сүз әйткәндә тонуста тотасыз, әйме үзегезне. Сез үзегез моны теләп эшлисезме, әллә тормыш иптәшегез Миләүшә сезне моңа өндиме? Миләүшә өндәп, үзем дә күнегеп беттем бугай. Сезгә дә ошый инде бу процедуралар. Тора-бара аңлыйсың, шуннан да теге карыйсың, барыбер теге үз кыяфәтеңне үзең карамасаң, аны беркем дә карый алмый. Әлбәттә, үзең дә эшләргә кирәк, ул әле яшь бара. Шуңа күрә һәрберсе үз урында чамасы белән буларга тиеш. Матур, хәерле картлык көтсен өчен бүгенге көндә нәрсәләр эшлисез? Без эшлибез. Үз картлыгыңны кайгыртсаң, эшләргә кирәк, киләчәккә карап булганына шөкер итеп, өметләнеп эшлибез, яшибез, ләкин шул ук вакытта кайбер кешеләр әле киләчәкне гел уйлый. Менә була шундый кешеләр, үзем дә элегрәк шундый мин, кемдер үткәне белән яши, кемдер киләчәге белән, ләкин онытмаска кирәк хәзер яшәргә. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Балларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдә, зинһар ялгыз калдырма. Данир бит инде ул күп шундый күңел халәтләре күргән кеше, әйме? Һәм шундый сорау бирәс килә. Син элек әйтә идең, Данир, интервьюлар вакытында, чыгышымны тамамлыйм да, шундук уйлый башлыйм, киләсе елга мин нәрсәләр әзерлим икән тамашачыга дип. Хәзер бу уйлар сине борчыймы, юкмы, әллә син башкача карый башладың бу сорауга? Аллага шөкер, хәзер аңладым шуны. Эш белән, сәхнә белән генә тормыш шикләнми. Һәм элек мин барысын үзем уйласам, үзем язсам, үзем теге барысында эшләсәм, хәзер Аллага шөкер, таныш командам бар, җегетләр бар, юмор ягыннан да ярдәм итәләр, киңәшләре белән язышалар. Шуңа күрә руслар әйтмешли, один в поле не воин икәнне аңладым ниһаять. Һәм инде сезгә команда белән эшләгәч күпкә җиңелрәк. Әлбәттә. Әле мин без әле үзебездә күрмәдек, бу программаны күргән насыйп булсын. 2 юбилей дип атала. Сез анда ничә тапкыр костюм алышасыз, Данир? Анда бик күп, анда 16 образ, моноспектакль, ансы инде гел башка формат. Мин булай үзекләрен генә Instagramдан күрдем. Иң кызыклысы миңа, сорамасагыз да әйтәм, Җавит абый белән Зөлфия апа, аны ничек шулай бер ягын ике төрле итеп эшләгәнсездер. Һәрвакыт шундый уникаль булыгыз, әйме? Һәрвакыт шундый уникаль идеялар килсен. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Туган тел каналы, исеме бик матур. Туган тел. Менә шу туган телебез югалмасын, сакларга кирәк. Дәвамчысы да булсын иде балаларыбыз. Мин аны сезгә генә әйтмим, үземә дә әйтәм, кайвакыт балаларым да минем онытылып русча сөйләшә башлыйлар. Ләкин тел өчен көрәшергә кирәк түгел, тел өчен сөйләшергә кирәк. Шуны онытмыйк, дуслар. Туган телебезне саклап, исән имин яшәргә насыйп булсын. Күп тапкырлы ТМ ТВ һәм Алтын Барс премия лауреаты Әлфинә Әзгамова. Зур рәхмәт, Уфа. Сезнең, безнең яраткан җырчыбыз Әлфинә Әзгамова. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда безнең яраткан җырчыбыз үзенең матур, ялтырап торган күнәкләре белән Әлфинә Әзгамова чыгышын тәмамлады. Бик матур җылы алкышларга күмделәр сезне. Искиткеч Уфа тамашачысы бер кем белән дә чагыштыра торган түгел, искиткеч. Менә бүгенге концертта инде үземнең яңа җырларымны башкардым. Мин бик канәгать. Әлбәттә, тамашачылар искерәк җырларны да сорыйлар, әйме? Әйе, искерәк җырларын да сорыйлар, но менә соңгы вакытта ничәтер яңа җырларын җырлыйсы килә. Менә шулай. Кемнең менә җыр сөйләгәндә сез нәрсәгә игътибар итәсез, Әлфинә апа? Җыр сөйләгәндә башкалар әйтәләр инде сүзенә дип әйме? Мин барыбер башта миңа киешәргә тиеш, аннары сүзләрен укыйм. Әлбәттә инде аранжировка, матур аранжировка. Һәм безнең белүебезчә, аранжировканы сезнең үзегезнең улыгыз ясый, шулай бит? Әйе, аранжировканы Эльмир Әзгамов ясый, әйе, безнең улыбыз. Сез менә гомумән тормышта, Әлфинә апа, нәрсәдән куркып яшисез?
Бу тормышта куркыныч әйберләр күп инде ул. Иң куркканы сезнең өчен нәрсә? Нинди кешеләрме, нинди вакыйгалармы? Мин барыбер гаиләм, балалар өчен теге борчылам. Нәрсә дисәң дә менә иң беренче барыбер гаилә, балалар. Шулар өчен борчылам һәр вакытта да. Үзем өчен борчылам, үзем менә шуңа күрә ул тормышта курка торган әйберләр күп инде ул. Ничек дип әйтим инде, аларның барсында инде санап бетереп булмый. Куркыныч әйберләр бу тормышта. Юлда йөргәндә дә куркыныч, барсы да куркыныч барыбер. Шуңа күрә ничектер теге үз-үзеңне карап, шулай итеп саклабрак йөрергә кирәк дип уйлыйм инде үземчә. Менә шулай. Балаларны да саклап, менә шулай әйткәләп торырга, ширләмәсеннәр, үзебездә ширләмәскә тырышабыз. Менә шулайрак инде без. Афина апа, әйдәгез әле без тамашачыларга сезнең үзегез хөрмәт иткән 3 сыйфатны ачыклап китик әле. Мин мактанмыйм. Кешеләр белән тиргәшмим. Һәм инде менә ничек дип әйтим инде теге русча әйтәләр бит, наглый дип инде ничек әле ул. Менә наглый түгел мин. Шундыйрак. Менә хәзерге тормышта бит әйтәләр әрсезлек бик кирәк дип. Бигрәк тә шоу-бизнес өлкәсендә. Бу сезгә камаучы аламыймы сезнең әрсез булмаганлыгыгыз? Миңа куймаучы аламый, ул бит инде ул әрсезлек тумыштан биреләдер дип уйлыйм инде. Тумыштан ул миңа ничектер бирелмәгән, ана шул әрсезлек. Менә ничек бар, шулай яшибез инде. Минем үземнең балалар да шундый. Без сезгә шушы булган тормышларыгызның куанычын табып, безнең уфаларыбызга килеп, матурҗыларыгызны тамашачыларга бүләк итүегезне теләп калабыз. Альфина Аксамова, сер итеп кенә, туган тел. Амин, шулай булсын. Рәхмәт барыгызга да. Ишек җырлап басып бишек сыйфалларына үргә. Бал бишеккә үстем миндә сизелмим. Репортажыбыз дәвам итә, дуслар. Һәм инде безнең сәхнәләребездә әлбәттә дәртле, матур җырлар белән беррәттән шундый моңлы җырлар халкыбызның күңелләренә, йөрәк түрләренә барып утырадыр дигән ышанышта калам. Карагыз әле, безнең Илнар Сайфиев үзенең бик матур хит җырын, бишек турындагы җырын халыкка бүләк итә. Рәхәтләнеп үзем дә ләззәтләнеп тыңлап басып торам әле, дуслар. Татарстанның ат казанган артисты Илнар Сайфиев. Илнар Сайфиев. Тол бишек җыры белән бүтән залны гөрләтте, шаулатты Илнар Сайфиев. Үзегез дә көтмәгәнсездер бу хәтлек алкышларны. Дөресен әйткәндә, мин дә көтмәгән идем. Өмет иткән идем, дөресен әйткәндә. Чөнки мин күптәннән булганым юк инде Уфа каласында. Гомумән бу сәхнәдә күптән күрешкән юк идем. Менә ниһаять очрашырга язды, Аллага шөкер. Һәм инде сезнең ничек итеп популяр ясаганымы? Сезнең ничә ел элек иҗат иткән хит җырыгыз Тол бишек һамандан тулмый. 20 ел була безнең бу Тол бишеккә инде Алла берсә юбилей концерты белән килергә исәплибез. Алла берсә, ул каналы белән туган тел һәм инде барлык тамашачылар белән җыелышып Алла берсә очрашырга язсын. Амин брок. Димәк, сез юбилей концертына әзерлек алып барасыз? Сезон башланды, менә инде Алла берсә әзерлек бара, яңа җырлар иҗат итәбез. Минем бик каты яңа җырлар белән һәм инде элеккеге җырлар белән, хитлар белән зур итеп, матур итеп концерт куярга теләгем бар сездә Уфада. Без сезне әлбәттә түземсезлек белән көтеп калабыз, безнең баш калабыз сәхнәләрендә. Сәхнәдән тыш, иҗаттан тыш сезнең эшләрегез бардыр дип без аны алдагы минутларда сөйләшеп киттек әйме. Нәрсә белән тагын шөгыльләнәсез гомумән? Шөгыльләнәбез, әйткәнемчә, җегет кешегә 70-ләрдә аз. Барсы белән шөгыльләнәм. Кулымнан нәрсә килә, шуның белән эшлим. Җыр белән дәгән төрле өлкәдә. Аны инде теге сөйләсәң, инде ул һәрбер нәрсә белән шөгыльләнгәнне мактанган кебек тоеладыр инде ул, дөресен әйткәндә. Һәрбер ират ни нәрсәләр белән шөгыльләнә икән, ниндер ул кәсеп итәргә тиеш. Менә татарларда бар сүз кәсеп, бизнес дигән әйбер инде. Ул бөтенебез артистларда бар, кемдер шөгыльләнә, кемдер шөгыльләнми.
миңа ул кызыксынам һәм шөгыльләнәм. Семья зур, ашатырга кирәк. Тәнкыйть сүзләренә Илнар Сайфиев ничек карый икән? Тәнкыйть сүзләренә нормально карыйм дөресен әйткәндә. Теге тәнкыйтьләр бит инде сөйлиләр, без инде аннан куркып тормыйбыз. Мин бөтенесенә дә риза, теге кабул итәм барсында. Тәнкыйтьне дә, теге яхшылыкны да, һәм инде мактаганнарын да, гайбәтен дә кичерәбез, Аллага шөкер. Гомумән, сезнең тормышта күңелегез күбесенчә теге позитив рухтамы, әллә инде сез еш кына шундый күңелегез төшкәнен дә исәпкә аласызмы? Төшенкелеккә еш биреләсезме? Төшенкелеккә ул артистлар бит без бит инде биришергә тырышмыйбыз, ләкин без эмоциональ кешеләр, барыбер йөрәккә якын. Мин гомумән үзем шундый кеше, йөрәккә кабул алам. Гомумән, менә ничектер шулай күңел төшкәндә, эшләр бармаган кебек тоелганда, каян көч алып, яңадан аякка басып эш итә башлыйсыз? Көч инде ул әлбәттә үзебездән тора. Әгәр дә без дөрес итеп үзебезнең энергиябезне һәм юллыйбыз икән, гомумән бөтен энергия безнең гаиләдә, балалар белән сөенеп, алар сөендерәләр, алар белән әзрәк кенә ял иткәннән соң, уйнаганнан соң, ниндидер онтыла барса да, өйгә кайткач, һәм инде дәвам итәбез. Сезгә һәр вакыт дәртләнеп, матур итеп, шаныш-шаданнар белән иҗат итүегезне, яшәвегезне теләп калабыз. Илнар Сайфиев. Туган тел, син супер. Әйтерсең лә сайлыгышның үзе, маңдарата синдә шүр. Синең белән ярасым килә, тормышымның һәр бер мизгеле. Чәчәк бәйләмнәр бүләк итә, исмат итеп сөю билгесен. Син бит минем икән, син бит минем өлешемә тигән көмешем. Хөрмәтле тамашачылар, концерт бара, һәм мин инде шуны исәпкә алам. Безнең тамашачыларыбыз бигрәк тә җырчыларыбызның элегрәк иҗат иткән җырларын аеруча сагынып, аеруча менә үзегез ишетеп торасыз, җылы алкышларга күмеп, сагынып көтеп алганнар. Әле сәхнәләребездә безнең Раяз Васихов иң романтик җырчы һәм иң матур җырлары белән туган тел сер итеп кенә Роза Хәйруллина. Рәхмәт инде сезгә, бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте, теге шушы матур концерт сезонын менә шушы концерт белән, туган тел концерты белән башлаганга бик рәхмәт. Тик синең белән тыныч күңелем, син минем җаным һәм бердән берем, якты йолдызым, мәңгелек назым сөям. Кыздырды, үзе дә кызып, тирләп пешеп, чыгышын тамамлады безнең яраткан җырчыбыз Раяз Васихов. Ничек кайфләр? Мин сезгә килергә яратам. Аны әйтеп бетерә торган түгел әле, үзләрендә әйтәм, сез билет алганда сезгә үзегезгә акча бирәләр бугай. Күбрәк кулчабыз артистларның күңеле булсын дип. Аңа күрә шундый рәхәтләнеп чыгыш ясап чыктым. Алар сезнең тамашачы җырлаганда бит булышып утыра ул. Күрә рәхәт җырларга, души тегә рәхәтләнеп җырлап чыгасы. Күңелләр күтәрелә дип әйттегез, Раяз. Гомумән тормышта менә нинди вакыйгалар, нинди хәлләр, нинди хисләр сезнең күңелегезне күтәрә? Мин гомумән оптимист кеше. Ничектер төшенкелеккә бирелеп теге ой дип утыра торган кеше түгел. Менә юктан да рәхәт табып, теге кызык табып, әгәр дә ни булганда бик авыр булса, мин табигатькә чыгам. Менә балыкка барам, анда авылга кайтырга, менә 1-2 көн менә кайтып үземнең туган йортта йокласам, минем бөтен нәрсә шунда мунчалар кирип чыксаң, минем перезагрузка була да калганым. Аллага шөкер әйтәм. Теге бөтен саныбыз исән сау, йөрибез. Шибез бар, җырлыйбыз, дитәбез. Әйтәм, Аллага шөкер, безнең тормышка кызыгучылар күптер әле ул. Әйтәм, Аллага шөкер, теге имеш теге пандемия концертлар ничего булыр әле Алла билсә. Сез шундый матур өметләр белән позитив рухта яшисез димәк. Мин кичкенә генә менә сезнең белән сөйләшеп торганнан да бик теге рәхәт табам мин, чынлап. Рәхмәт. Раяз, мин шундый дөресен әйтимме? Сезне мин бик тә шундый эрерәк холыклы артист итеп кабул итә идем бит элек. Сезгә шундый сүзләр әйткәннәре юкмы? Мине белгән кеше, миннән дә гади, ләкин мин гадел булырга тырышам. Теге бүтәннәрне теге ничектер үпкәләтергә бирмәскә тырышам мин. Шуның аркада теге ничектер
кемнәрдер фикере, кемдер бит килеп нәрсәдер белсә белмәсә тотына нәрсәдер или өйрәтергә мен урынына утыртырга мөмкин. Шуңа күрә дә, бу бигрәк эре дип. Юк, мен гаделлек ягында, мен дөрестлек ягында. Гомумән кешеләр белән еш сүзгә керәсезме, ачуланышасызмы? Юк, мен бик дипломат булырга тырышам, потому что дурак белән дуракланырга ярамый, тиле белән тилергә ярамый. Ул акыллы кеше, ул шыпыртканы тыңлап тора да, көлеп кенә куя да, ул аннан сорамыйча ул акылда өйрәтми ул. Шуңа күрә мин менә ул әти белән әнинең әбинең әйткән сүзе, улым дурак белән дурак булма. Битте китте. Иң рәхәт нәрсә ул? Тилере, шо, ул инде дә бар ул, безнең диндә дә язылган нәфрәтне саклый, нәфрәтне тыя белергә кирәк. Менә бар ул миндә, мәсәлән, мин аңа озак өйрәндем, хәле дә өйрәнәм. Менә кешене сүз белән җитмәскә тырышырга. Чөнки әйтәсең дә ул кызып китеп. Миндә дә кызулык бар, тилелек бар. Әйтәсең дә, Ходаем, үкәләттем бит. Ул теге гафу үтенәсен, ул начар сүз теге әйтә дә аткан пуля кебек. Теге алалар, изе кала, авырткан урыны кала аның дип. Син гафу үтенеп пулясын тартып аласың. Авырткан изе кала. Шуңа күрә ничектер мин яратам кешелекле булырга тырышырга. Менә шулай. Без сезгә уңышлар телибез. Чөнки мине бер кешенең шундый сүзе бар, әйме кеше яши шунда, әгәр дә ул үз өстендә эшләсә дип. Димәк, сез дөрес юлда. Шуңда психологик яктан да, артист буларак та, кеше буларак та, анда гаиләдә әти, там ир буларак та, гомумән нет предела к совершенству диләр. Шуңа күрә безнең тамашачылар да бик яхшы тәрбияле. Яңа сезон башланды. Без дә сезне шундый зур теләк белән Туган тел телеканалының концертлар башлану тамашасына чакырдык. Үзегезнең нинди планнарыгыз? Яңа программа белән чыгышлар ясарга җыенасызмы? Гомумән куркам, теге хочешь теге рассмешить Бога, расскажи ему свои планы ди. Күрә бүгенге көндә нәрсәдер менә тарып нәрсәдер эшли торган вакыт түгел. Менә карарбыз Алла берсә. Ничек тормышлар нитер, тагын әле куркыталар, әле нәрсәләр була дип карарбыз Алла берсә. Иртәгә үк чыгып китәргә әзер концертный программа белән. Шанан түгел. Бик зур рәхмәт сезгә, Раяз Фасыйхов. Сезнең каршыгызда булды Туган тел телеканалының сертификат тапшыру тамашачылары. Рәхмәт, пока-пока, исән сау булыгыз. Менә шулай, дуслар, Аллага шөкер, Туган тел телеканалының 2021-2022 яңа сезоны башланып китте. Инде Аллаһы бирсә, дөньяларыбыз тыныч имин булып, концертларыбыз була торып, сезнең күңелләрегезгә рухи азык өләшеп кенә яшәргә Ходаем насыйп етсен. Концертыбыз шаулый, гөрлей, дуслар. Берсеннән-берсе матур җырлар, һәм инде әлбәттә алар белән юморларда үрелеп бара. Миңа калса, бүгенге тамаша бөтен кешенең дә күңеленә хуш киләдер. Искиткеч концертта булдык бүген. Аллага шөкер, шушындай менә шушы зур тамаша булды. Зал туп-тулы. Безнең артистларны хөрмәт итеп килгән кешеләргә, конечно, молодцы. Туган тел молодец. Телевидениеда, радиода туган телне тыңлайбыз. Молодцы. Супер. Я даже не знала, что вот так можно просто расслабиться и получить такое огромное удовольствие. Просто вот прямо с работы, читай, вот шла и купила лишний билетик и зашла. Большое спасибо за такой замечательный концерт, нам очень понравилось. Мы стараемся не пропускать все эти мероприятия, которые проводит наш телеканал любимый. Ну и удачи всем. Я первый раз на концерте, на татарской, мне очень сильно понравилось, все круто, все отлично, прям супер. Хайырлы кис бүтәһенә бүтә Башкортстанга әле менә бик матур концерттан сыктык. Безгә бик охшады, юал иттек рәхәтләнеп. Бүтә артистларга dur рәхмәт. Куллар авыртып үтте, сәбәкә итеп. Артистларыбыз тагыла килһеннәр, бездә шулай шатланһыннар. Dur рәхмәт бүтәгезгә дә. Бейдик-то, жирладык-то, вообще от души все было. Рахмат Зуртып. Прям почаще, чтобы приезжали, я уж по-русски говорю. И Рама, Рахмат Зуртып. Все классно было, все супер. Спасибо. Үзенең матур яңа образларында Башкортстаныбызга багышланган бик матур җырын багышлап Зифа апа Нагаева, Башкортстаныбызның халык артисты дип яратып, хөрмәт итеп дәшәм инде Зифа апа сезгә. Ничек, нинди кәефләр, ничек үзегезне хис итәсез шушы җырны беренче тапкыр калфаклар, нинди матур күлмәкләр киеп
бүләк иттегез? Күрерләр, туган тел дулкыннары да күрерләр, калфаклы шакларны да искиткеч шундый бүтән күңел тулы ташып тора. Мизгел ачылды. Бу мизгел безгә дә ачылды бит, туган тел ачты. Үзенә генә түгел, бүтән халыкларга мизгел ачты. Сусаганнар, күрәсезме нишлиләр? Һәр бер чыгышка шартлап куллар чабалар. Минем инде туган телгә искиткеч рәхмәтемне әйтәсем килә. Дәрәҗәле шушы зур исемендә күпме артистлар, күпме бөек шәхесләр, җырчылар башкаруында яшьләрдән алып өлкән буынга кадәрлек минем һәр даим туктаусыз әйләнештә зур бер пластинка. Зифа Нагаеваның зур бер пластинкасын әйләндергән хәтле минем дә башка композиторлар, башка җырчылар белән бер рәттән җырларымны халыкка җиткереп күпер салышы туган тел. Шуңа күрә туган телне хөрмәт итеп, зур рәхмәтләр әйтеп, аңа алда иң җылы теләкләрем шушы өлеш, зур өлешне аңа Кулымнан килсә менә тәмле әйбер булса, кисеп каптырып карар идем туган телгә. Бигрәк тә Азат Хәлнурышка. Әгәр дә инде кия торган кием булса, бүлеп киергә бирер идем. Әгәр инде карый торган, сөенә торган көзге булса, көзгә итеп бүләк итәр идем. Менә нинди генә сүзләр әйтәсем килсә дә әйтеп бетерә алмыйм, чөнки лаеклы туган тел бу матур исемгә. Бигрәк тә күзгә күз карашып тапшырулар аша без шу хәтле якынайдык халыкка. Һәм әйтәсем килә, туган тел булай гына түгел, моңыбыз, телебез сагында сайрасын. Тынмасын. Йөрәгебез типкән кебек, гел аның зур йөрәге, без аны тоябыз, туган телнең зур йөрәге ул халык. Халык йөрәге белән бер сулышта, бер адымда, бер дәвамда узак еллар типсен. Чөнки халык йөрәгеннән аерылмаган йөрәк ул һәр вакыт исән, сау булачак. Ул һәр вакыт янып торачак, җырлап торачак, көлеп торачак, эшләп торачак. Афарин. Хөрмәтле дуслар, афарин дип кенә мин дә өстәп кенә әйтәсем килә, Зифа апаның һәр бер сүзеннән шундый көчле энергетика, алар сезгә дә экраннар аша барып җиткәндер. Амин, амин, шулай булсын. Без сезне чиксез яратабыз, хөрмәт итәбез. Безнең яраткан Зифа апа Нагаева. Рәхмәт, рәхмәт. Дуслар, сәхнә арты күңелле, сәхнәдә тагы да кызурак тамаша бара. Менә әле бер артистыбыз үзенең чыгышын тамамлады һәм инде сәхнә артына килә. Инде сәхнәгә чыгарга торалар безнең Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова. Үзе кызык, үзе кызыклы, үзе күңелле. Бу әлбәттә безнең Туган тел телеканалының иң матур, зауыклы концертларында шулай инде дуслар, чөнки без чын күңелдән сыйфатлы, дәрәҗәле концертлар оештырабыз. Рәхәтләнеп, би җырлыйбыз. Тапшыруны төшерәбез, дуслар, бездә бик күңелле. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова. Менә бу Уфа, Башкортстан. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда безнең бик яраткан, бик сагынып, көтеп алган җырчыларыбыз Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Балкып торалар, үзегез дә күреп торасыз, дуслар. Хәерле кичләр янәдән сезгә. Хәерле кич, Сәлам, Роза, хәерле кичләр, дуслар. Хәзер бит инде алар 4 бала, әти, әнисе. Гомумән, гаиләгездә нәрсәләрдер үзгәрдеме 4нче кызыгыз дөньяга барырга килгәч? Ничек инде без тагы да киңәйдек, без тагы да үстек, без тагы да күбәйдек, без тагы да бәхетлерәк булдык бу дөньяда. Иң мөһиме шул. Сау-сәламәт балалар күрү, ул зур бәхет. Минем кичкенә кызны күреп барса да, Гүлдар белән Гүзәлнең бөтен балалары то карт әтисенә, то нәнәенә ошаган, то Гүзәлгә ошаган, наконец Илдарга ошаган бер кыз туган дип, мине сөендерделәр әле.
Әле кем белән калдысың әле бәләкәш? Минем әтиәнем белән калды. Әтиәниләргә генә без ышандырып калдыра алабыз балаларны, шуңа күрә без менә ышанычлы кулларда тапшырып, үзебезнең тамашачыларны Уфага сагынып килдек бүген. Яңа сезон башланды, яңа программалар. Сезнең дә белүемчә яңа сезонныгыз башланырга тора шу көннәрдә. Аллага шөкер дип, менә шулай башлансын дип көтеп торабыз инде. Ә мин беләм, Илдар, ни өчен сез Аллага шөкер дисез. Чөнки сез бит үзегез язгансыз. Инде бу сезонда да башламасак тагын 1 елга өйдә калачакбыз дип. Әйме? Димәк 5нче балага да ышанычлар, өметләр бар. Шундый шаяры сүзе бар, ни эшләтәсең? Тик ятып булмый бит инде. Нәрсә эшләргә кирәк? Балалар үстербез. Һаманда шу интернет челтәләреннән күрәбез, сез фатирыгызда да яшисез һәм шәһәр читендә йортларда булдырдыгыз. Кайда күбрәк яшисез? Кайда сезгә аңгайлырак? Ул безнең иң яраткан урыныбыз, ул безнең бакча дип йөртәбез инде без аны балалар белән шунда барып, кишер, суган, чөгендер үстереп, кыярлар, җиләкләр шулай үстереп, шунда дәмнәп, ашап кайта торган җиребез инде дөресен әйткәндә. Андый җир кирәк. Фатирда да булабыз, анда сирәгрәк. Кышын күбрәк фатирда инде, мәктәпкә ягын. Үзегез сагындыгызмы гомумән сәхнәне? Әллә инде менә кирәк, һаманда дәвам итәргә кирәк, артта калмас өчен генә яңадан 2 ел белән сөйләшеп торабыз. 2 елга якын дуслар менә Башкортстанда концертлар белән булмаганбыз, шуңа күрә нык сагындык менә. Ничектер яңадан теге яшь берәр җырчы кебек сәхнәгә чыккан күк басып торабыз, шуң күңелдән борчылып сагынганбыз, шуңа күрә рәхәтләнеп Алла бирсә, хәзер чыгыш ясарбыз дип уйлыйм. Мин бик сагындым тамашачымны. Бик сагындым. Менә үзелде аралар дигән җыр җырлаган идем мин. Мин әйтәм, аралар сагыныр өчен генә үзелеп торсын. Менә шулай сагыныр өчен генә. Аралар гомумән үзелмәсен. Менә мондый тормышы шулай булды, дөньясы шулай басты инде, бернишләтеп булмый, ләкин алга таба яшәргә кирәк. Тырышырга кирәк. Бүтән көчеңне биреп, алга таба атларга кирәк. Менә шушындый Гүзәл Уразованың акыллы фикерләреннән генә торган китап языла башлаган дигән сүзләр ишеткәнем. Әле ул китап кайсы стадияда Гүзәл языламы, языла башладымы, тулланамы? Безнең бүгенге көнгә кадәр 3 китабыбыз чыкты инде. Алар инде күптән инде таралып бетте дип әйтик. Алар сезнең уртак тормыш, концерт, гастроль тормышлары турында. Минем әйтәсем ки сез торган тормыштан булган кызыклы хәлләрдән, безнең бала чакта хатирәләреннән торган. Менә 4нче китап узак язылган. Өчен дигәндә моның өчен тәҗрибә кирәк. Шушы үзебездән чыккан тәҗрибәне топлап язылырга тиеш китап. Кайчан чыгашы билгеле түгел. Китап уен ише түгел ул. Күңел ише дип әйтим инде күбрәгәйме. Шуңа күрә уй фикерләрне туплап, кайчан да булса Алла бирсә, 4нчесе дә дөнья күрер дип ышанабыз. Туган тел, сиңа кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, бер дә тәмамлыйсы килми, әмма дә ләкин бүгенгә инде сер төпкә тапшыруы үзенең чыгарылышын шушы сәгатьләрдә тәмамлый. Туган тел телеканалының яңа сезон ачылышына багышланган шундый күңелле, кызу, мега грандиоз концерт шуның белән тамам, дусларым. Бүген бу сәхнәләрдә бик кызу булды. Иң түке, иң зауыклы артистлар, матур сәхнә бизәлеше һәм инде безнең яраткан тамашачыларыбыз. Булар барсы да бүген Туган тел телеканалының сер төпкә тапшыруында булдылар. Ә мин инде репортажны әзерләп алып баручы Роза Хәйруллина сезгә исәнлек, иминлек телим, бәрәкәтле, матур бул тормышлар телим, дусларым. Иң мөһиме, сау-сәламәт булыгыз. Яратып, кочаклап, сау булашам.